Казан ханлыгының үзенең тормышында да тискәре күренешләрне әйтеп китмичә булмый. Мәсәлән, хан дәүләт белән бит инде хан идарә итә. Шул ук вакытны монда берникадәр теге хәрби демократия изләре булып, монархия билгеләре рус дәүләтендәге шикелле көчле булмый. Көчле сәяси оппозиция була. Әйтик, менә Кырым партиясе дибез, Мәскәү партиясе. Мәскәү партиясе дигәч тә алар инде шул менә Мәскәү белән дустана мөнәсәбәттә булып, эш йөртү ягында була инде. Кырым партиясе күбрәк Кырымга таяныбрак эш йөртергә ягында була инде. Аларның аермасы шунда була. Һәм бу ике партия арасында гомер бакый Казанда көрәш барып, күп кан куюга китерә. Һәм хәлиткеч моментта берләшергә кирәк вакытны ничектер анда да аксыяклар төрле партияләргә бүленеп, төрлечә эш йөртеп, шактый зыян салына. Һәм инде шәхесенең булмавы да күренеп тора. Менә Казан ханлыгына алыныр алдыннан, әйтик, менә Улуг Мөхәммәд шикелле анда көчле шәхесләрнең булмавы да үзен сиздергәндер. Мәсәлән, бит инде кичкенә үтәмешгәрәй инде аның урынына идарә иткән анда Сөембикә, Ханбикә, аның артында торган Кызчак булган инде, анда юк дәрәҗәдәге дәүләт эшлекләре булмыйлар һәм хәлиткеч моментта күрәсең инде уйыштырып бетерә алмыйлар. Аннары бит инде тактик якны караганда Зия каласын салырга рөхсәт юл кую. Ул бит инде менә шул Казанны биргә әзерләнү шикелле килеп чыга. Аңлашыла бит инде Зия каласын шушы Казанны алыр өчен төзиләр. Бәлки анда теге вакытында аны төзүне булдырмаска иде, әлбәттә, тактик яктан караганда. Ләкин бу да эшләмли. Күрәсең, менә шушы эшке вазгыять белән мөкиббән Казан аксыякләренең моңа да хәлләре, көчләре булмый.